туганлыктың мәгънәһе ул тел бәйләнеше, бер-береңне аңлау, тәрҗемәһез бер-береңне аңлап, үзеңнең менә күңелеңдәге булган хисте, башыңда булган фикерне җиткерә белү. Ниндәй зур бәхет бер телдә һөйләшү төрле халыклар белән. Әйтәйек, Азәрбайҗан, әйтәйек, Кыргыз, Казак, Хакас һәм татар, без барыбыз да бер-берен аңлайбыз. Ошо олы байлык, театр фестиваленең абруе, мәгънәһе менә ошында. Ул телдең матурлыгын, телдең кадерен безгә бүгенге көндә ниндәй кадерле безгә булганын ул килтереп җиткерә. Ошыга нигезләнгән бүгенге фестиваль. Шуның менән дә ул күңелгә якын, шуның менән дә ул шатлыклы, шуның менән дә ул дуслык хисләре белән угарылган. Удивлять попытаемся. Наш театр в основном специализируется на интерактивном театре. Мы подготовили иммерсивный спектакль, называется «Лимбо». И он освещен жизни беженцев в закрытом пространстве со своими их проблемами, взаимоотношениями. А в первую очередь примечателен спектакль тем, что у нас идет прямой контакт со зрителем, и зритель вовлекается в игру по мере его желаний. Havan hürüse yerge urluğu.